Biz Rima bilan birinchi topqir biz Ijov yoqlarida endi. Bizning shtab Tatar Moskvani основатели ул Фикрат Ахмеджанович Табиев. Фикрат Табиевni biz bilamiz endi u Tataristonning yetakchisi, birinchi sekretari. Mana u Moskvaga kelgach endi tatarlarni jiyib, землячество yasab, shulay etib tatarlarni jiygan kishi endi. Ama eğer de o işleyken siz onu izlep tapsanız, bu Tatar milletinden bu seçtekşi bu işini başlayıp jiberiga bulamaz böyle. Biz Ajalli ismindagi etnokulturniy maktab. Розова и Халибулина, а балалар бакчасы Куяшка деп атала, тоже шул районда Люблинода. Анда Эльвира. Силомина bilmiyorum. Ул эшлей тәрбияче булып, ләкин анда вот бакча программасында татар теле юк. Ул шул үзе татар булганга күрә, бер сәгать уздыра татар теле дәресе. То есть ул үзенең теләге белән шул синдән генә тәрбиячедән генә. Başkizlerden korkmadan, ana telin saplap kalan, seni bilmez şerilikli büyük Tatar. Татарстаннан читтә безнең бик күп татарларыбыз яши. Ләкин ул дәүләт тарафыннан законлы тел итеп кабул ителмәгән. Аларга эшләү искиткеч авыр. Түгәрәк өстәл артында жанлы һәм файдалы әңгәмә узды. Көн кадагында милли тәрбия, тел, милләтне саклау октябрь аенда узачак җан исәп. Катнашучылар арасында яшьләр генә түгел, өлкәннәр дә шактый. Һәркемнең әйтер сүзе бар. Аларның төп максаты яшьләр белән очрашу. Булса да без инде төрле буынны чакырдык, милли төрле барлык милли оешмаларыбызның вәкилләрен чакырдык һәм бу очрашуның менә шундый җылы аралашу форматында баруы ул безнең проблемаларны ачыкларга да, тәҗрибә уртаклашырга да мөмкинлек бирде. Без Мәскәүдәге татарларның бигрәк тә яшьләр белән эшләү юнәлешләрен бераз гына күз алдына китердек аларның сөйләүләре буенча һәм инде үзебездәге тәҗрибә белән дә уртаклаштык. Февраль айында Удмуртиядән 2 вәкил Мәскәүдә узган Урман күле форумында катнашты. Аларның берсе Яңарыш газетасы журналисты Эльмира Нигъмәтҗанова. Мондый очрашулар эшне тагын да җанландыра дип саный ул. Төбәкләрдә татарлар бик нык активлашты. Шушындый ук активлыкны мин Мәскәүгә барып татар яшьләре белән очрашып тыйып кайттым. Һәм биредә үзебездә дә шушындый ук чаралар үтеп тора. Бер артлы татар милли чаралары үтүе ул бик күңелле. Һәм һәрбер төбәк үзендәге татар мөхитен саклап калу өчен тырмашып эшли. Һәрбер кеше үзеннән өлеш кертә. Мәскәү татарлары штабы вәкиле Александр Далматов Удмуртия татарлары турында күп ишетсә дә, Ижауда мондый милли очрашуда беренче тапкыр. Аралар хәзер ныгый башлады. Алга таба да шу үзара аралашуны без дәвам итәрбез дип уйлыйм. Менә инде Ижевский яшьләрнең Мәскәүгә килүе, безнең чараларда катнашуы үзе бер зур вакыйга бит инде ул. Һәм төбәкләр арасында да элемтәләр үсә дигән сүз. Менә бүген яшьләр арасында шу элемтәләрне тагын да үстерергә кирәк дип саныйбыз инде без. Очрашуның икенче өлеше сәхнәгә күчте. Биредә Ижауның шатлык ансамбле концерты булды. Узган ел ахырында Удмуртияның шатлык һәм афарин ансамбльләре Мәскәүдә кунакта булганнар иде. Һәм Мәскәү татар штабы аларга шушы Мәскәүдә концертларын оештыруда бик зур ярдәм итте. Һәм шул вакытта алар Мәскәү татар штабын чакырдылар Удмуртиягә кунакка. Һәм шул уңайдан без менә монда килергә булдык. Һәм без менә күрергә килдек. Шушы ничек яшәп ята монда Ижауда безнең милләттәшләребез, ничек алар, ничек көн күрәләр, шулар белән танышырга һәм мондагы үзара ике дуслыгыбызны, ике арадагы дуслыгыбызны тагын да ныгытырга, тагын да җәелдерергә дип килдек һәм алга таба бу безнең планнарыбыз чынга ашар дип уйлыйм. Тагын бер тапкыр сәлам итеп Мәскәү татар штабына
штабыннан, аның жетекчиси Рөстәм Ямалиевтан, сезнең якташыгыздан, Фәрит абый Мухтасаровтан автономиядан шуңа күрә әйдәгез бергә булып, бергә эшлик. Яхшы гына Татарстанның 100 елын үткәрик, халык санын переписне яхшы гына үткәрик, үзебезнең халыкны күтәрик, бергә булыйк, бердәм булыйк. Шулай ук, берничә көн дәвамында Мәскәү кунаклары Милли балалар бакчасы, Муса Җәлил исемендәге китапханә, Ижауның Үзәк мәчете, Яңарыш газетасы, милли сыйныфлар эшчәнлеге белән якыннан таныштылар.